Сәлем дусларым, минем исемем Дилә. Мин сезне үземнең яраткан туттай кыз белән таныштырам. Ул Голубчик исемле. Без аны әтием белән минем копилкага җыйган акчага зоокибеттән сатып алдык. Голубчик волнистый кошлар төренә керә. Аларны Австралиядә очратып була. Без аны көненә бер тапкыр махсус азык ашатабыз. Читлегендә акбур һәм су тора. Аңа күңелсез булмасын өчен бычрак куйдык. Голубчикка 1 яшь, мин аны бик яратам.